Азатлык Радиосы сөйли. Milli xronologiya. Tarixi mədəni vaqiələr, şəxslər. Ulu Tatar şairi Gabdullah Tukay ateist idimi? Bu sorawga әйе яки юк дип конкрет җавап бирүдән элек, башта олуг шагыйребез турында бер-ике сүз. Тукай, ата-анасы вафат булгандан соң берничә ел үткәч, 1895 елның башларында әтисенең бер туган апасы Газизә һәм аның ире Галиасгар Госмановның янында яши башлый. Тукай Җаекта 12 ел яши. Биредә мәдрәсәне тәмамлый. Ягъни төп дини милли тәрбияне әнә шунда ала. Тукай йөргән Мутыйгулла Төхфәтуллин мәдрәсәсе Җаектагы мәдрәсәләр арасында заманына күрә иң яхшыларыннан, прогрессивларыннан санала. Тукай биредә 1906 елның декабренә хәтле укый. Җаек Тукайның бөек татар шагыйре буларак формалашуында мөһим роль уйнаган бер төбәк була. Дини һәм милли тәрбияне шунда ала. Аның шагыйрь һәм әдип буларак җитешүендә Камил Мутыйгыйның уйнаган ролен онытмаска кирәк. Мутыйгулла хәзрәтнең улы булган Камил Мутыйгый әтисеннән Казандагы Касымия мәдрәсәсендә белем алганнан соң Каһирәдә югары белем алган интеллигент бер татар егете була. Ул Җаекта чыгарган Фикер газетасына, Әл-Гасрул Җәдид һәм Уклар журналына Тукайны да актив катнаштыра. Тукай башта хәреф җыючы буларак эшкә башлый. Аннан соң аның шушы матбугат органнарында беренче шигырьләре һәм мәкаләләре нәшер ителә. 1907 елда Камил Мутыйгыйның кулга алынуы белән Җаектагы нәшрият эшләре туктала һәм Тукай шул ук елда Казанга күчеп китә. Тукайның Казандагы эшчәнлеге, аның биредә милли халык шагыйренә әверелүе, зур дан казануы һәркемгә мәгълүм диярлек. Тукай татар халкы өчен янган, көйгән, халык белән кайгырган, халкы белән дәртләнгән, халкы белән шатланган бер шагыйрь иде. Ул халкының артта калган булуына, гасырлар буе кол булып яшәвенә кайгыра, татар халкының тәрәккый итүен, аның ирекле булуын йөрәктән тели иде. Ул артта калуның сәбәпләреннән берсе буларак, дингә ялгыш мәгънә биреп, хорафәтләргә чумуда күрә, шуның өчен җаваплы булган надан муллаларны, аларга күз йомып иярүчеләрне тәнкыйтьли иде. Шагыйребезнең бөтен тәнкыйтьләрендә халыкны тәрәккый иттерү кайгы һәм хәсрәте ята иде. Тукай асылда динне түгел, ә дингә ялгыш мәгънә бирүче кадим муллаларны, моңардан үзләренә мәнфәгать тәэмин итәргә тырышучыларны кискен тел белән битәрли иде. Менә Тукайның дингә шушы тәнкыйтьле мөнәсәбәте совет татар матбугатында еш кына чагылдырыла. Тукайның шушы тәнкыйтьләрендә атеизм чаткылары эзләнә. Хәтта аны атеист итеп күрсәтергә тырышалар. Совет әдәбият тарихчылары, тәнкыйтьчеләре Тукайның дингә мөнәсәбәте мәсьәләсендә төрле дәверләрдә төрлечә бәя бирделәр. 20 елларда Тукайны динче дип игълан иттеләр. 30 елларда исә Тукайны динсез, атеист итеп күрсәттеләр. Бүгенге көндә аны әле һаман да атеист итеп күрсәтергә тырышучылар чыккаласа да, нигездә аның дингә мөнәсәбәте катмарлы иде дигән ачык булмаган фикер белдерелә. Тукайны атеист итеп күрсәтү тырышлыгы чынбарлыкны бозу булып тора. Шушы уңай белән тагы да бер фактка тукталып үтү урынлы булыр. Тукай әсәрләре җыентыгына аның диндар, Аллага ышанган шәхес булуын күрсәтүче шигырьләр кертелмәгән. СССРдагы дезинформация политикасын Тукайга карата куллану практикасы әле дә үз көчендә. Монда тагы да шушы фактны күз алдында тотарга кирәк. Тукай яшәгән чорда татарлар арасында дин бик көчле иде. Моны хәтта совет тарихчылары да кире кага алмыйлар. Инде ислам дине шундый көчле булган чорда, Тукай атеист булган хәлдә, ул халык шагыйре дәрәҗәсенә күтәрелер, шундый зур хөрмәткә ия була алыр иде микән? Ул атеист булган хәлдә, аның җиназа намазын дин галиме Галимҗан Баруди хәзрәтләре укыткан булыр иде микән? Дөрес, Тукайның надан, кадим муллаларны тәнкыйтьләве, дингә ялгыш мәгънә биргән, аны бозган руханиларга бер дә охшап бетмәгән һәм хәтта аларның кайберләре Тукайга динсез дип яла ягарга да тырышканнар иде. Ләкин халык моңа колак салмады. Менә шушы фактлар Тукайның динне кире какмавын, тик дингә ялгыш мәгънә бирүчеләрне, динне үзләренең шәхси мәнфәгатьләре өчен файдаланучыларны ачы тел белән тәнкыйть итүен күрсәтә. Тукайның мөэмин булуын аның язган шигырьләре дә ачык күрсәтә. Тукайның Аллага, ислам диненә мөнәсәбәтен күрсәткән һәм әйткәнебезчә, аның шигырьләр җыентыгына кертелмәгән шигырьләрен киләсе тапшыруыбызда тыңлый аласыз. Азатлык радиосы сөйли. Milli xronologiya. Tarixi mədəni vaqiələr, şəxslər. Ulu tatar şairi Gabdulla Tukay ateist idimi? Узган тапшыруыбызда кайбер совет әдәбият тарихчыларының, тәнкыйтьчеләренең Тукайны атеист, дингә каршы шагыйрь итеп күрсәтү, аны кызыллаштыру тырышуларының чынбарлыкка туры килмәвен күрсәткән кайбер фактларны телгә алып узган идек. Инде бүгенге тапшыруыбызда аның үзенең Алла, ислам дине турындагы шигырьләрен тапшырабыз. Милли шагыйребез Габдулла Тукай 1908 елның 21 гыйнварында язган Тәэсир шигырендә болай ди. Тәэсир. Гомернең иң читен, җайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт һәм кайгының мин утында, укыйм тиз-тиз күңелдән бер гаҗәеп сүрә Коръәннән, газаплар мәгънәви бер кул белән алынадыр җандан. Вә уча телдән бөтен шик-шөбһәләр һәм мин җылый башлыйм, яңакларны мөкатдәс күз яшемлә инҗили башлыйм. Бөтенләй сафлана күңлем, укыйм иман, булам мөмин, килә рәхәт еңеллекләр, халас булам авыр йөктин. Худая, син тыйган эшләр тамам әкта вә әбтәр дим, иям баш сәҗдәгә, Алла хак, Алла әкбәр дим. Тукайның Тәңрегә мөхәббәтен, аңарга ышануын, таянуын иң яхшы күрсәткән үрнәкләрнең берсе булып, аның васыяте тора. Бүгенге көндә илдә мәрхүм Тукайның васыяте тотыла дип әйтү инде бик кыен. Шагыйрь 1909 елда дөнья күргән Васыятем исемле шигырендә менә болай дип яза. Васыятем. Кайт эй нәфсе мутмаиннәм, бар юнәл кит тәңреңә. Бирдең аркаңны моңарча, инде бир бит әмреңә. Дусларым, кардәшләрем, сез муллаларга әйтегез, бу ике юлны мине күмгәч укырлар кабремә. Әһле тәкфир бер гаҗәпләнсен, Күреп актык сүзем. Күр нәрсәмә тулган иман берлә Коръән садримә. Күренекле шагыйребез биредә нәфсе мөтмаиннәм дип үзенең тынычланган нәфесен Тәңрегә юнәлергә куша. Ул әһле тәкфир дип динсезләрне атый. Шушы динсезләр минем соңгы сүземне ишетеп гаҗәпләнсеннәр ди. Тукай үзенең дингә, исламга ышануын белдерү белән генә чикләнмәгән, ә яшь балаларга да Аллага ышанырга, аңарга таянырга өндәгән. Шул ук елда, ягъни 1909 елда басылып чыккан Алла тәбарәк вә тәгалә исемле икенче бер шигырендә сөекле шагыйребез менә шулай дип яза. Аның бу шигырен дә совет чорында басылган Тукай әсәрләрендә табып булмый. Алла тәбарәк вә тәгалә. И бәһале, и кадерле яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсәт дигән ишбу җиһанда якты юл, ул рәхимле, әткәң, әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңлең синең, һич бузык уй кермәгән, пакь җаның һәм пакь тәнең, барлык вөҗүдең пакь синең. Син фәрештә валчыгысың, йөзләрең ап-ак синең. Кыл дога, ихлас белән, тезлән дә кыйбла каршына. Бел аны, кирсез күңелдән туры юл бар каршына. И бәһале, и кадерле, и гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Тукайның дингә ышануы тик шушы шигырьләре белән генә чикләнми. Аның исламның изге кичәләренә багышланган шигырьләре дә бар. Мисал өчен, болардан берсе Мираж дип атала. Хәзер Габдулла Тукайның Пәйгамбәребез Хәзрәте Мөхәммәднең күккә ашуына багышланган 1910 елда басылып чыккан Миграҗ шигырен укып китәбез. Миграҗ. Ярты төн булган чагында китте Мәккә ялтырап. Нур тоташты җиргә күктән, инде нурдан бер бурак. Хәзрәте Җәбраил бәшарәт әйләде, дип, я Расул, Хаккы Тәгалә хәзрәте тәгаенләде бу кич вусул. Мунтазырлар, ламәканнар, бар мәлаикәләр сиңа. Гаршы әгъла килде, атласаң, аягың астына. Садыр улды ул вакытта Хактан әмер, көн фәкан, шундый изге йөк белән гарш улды күкләргә рәван. Дөньяда һәр нәрсә үз аслына бер әйләнә, ашты кодрәтле сәмаватка бу кич Коръән инә. Бахры вахдәт асты өскә килде шунда кайнады, бетте, маһ булды зәмин һәм дә заманә калмады. Калмады сурәт, бары тәбдил ителде мәгънага, әверелеп мәгънага дөнья сәҗдә кылды Мәвлага. Күрде Алланы пәйгамбәр, сәҗдә кылды, баш иде. Иш бу ер булды мәсҗидләрнең дә мәсҗиде. Булды саф-саф, кылдылар сәҗдә мәлаикәләр бары. Җәм улды һәрбер нәби, Муса вә Гайсә җаннары. Булды заһир, белмәделәр ер йөзе мөнкирләре, монда габдият, гыйбадәтнең илаһи серләре. Үтмәде кирфек кагып та күз ачып йомган заман, Мәккәгә инде фәррашы җып-җылы иде һаман. Ни саташмак, ни гөман бу хыял, ни төш иде. Бер илаһи вакыйга, мөгъҗиз вә серле иш иде. Габдулла Тукай исламның шушы изге кичәсе Мигражны, ягъни күккә ашуны бик матур, көчле һәм шигъри рәвештә сурәтли. Тукай шушы шигырендә Хәзрәте Мөхәммәднең күккә ашуын, Алла катына чыгуын һәм шушы кичтә Коръәннең инә башлавын аңлата. Габдулла Тукайның осталыгы шушы Миграж шигырендә аеруча күзгә чагыла. Ул беренче дүрт юллыкта Мәккәгә күктән нур төшүен, Хәзрәте Җәбраилнең бер бурак, ягъни җәннәт аты өстендә бәшарәт, ягъни сөенечле хәбәр китерүен һәм пәйгамбәргә Тәңренең аны бу кич янына чакырткан булуын турында әйткәннәрен сурәтли. Икенче дүрт юллыкта Тукай, Фәрештәләр дә сине көтә. Гаршы Агля, ягъни күкнең иң югары катлавы аякларың астына килде. Шуңарга атлан дип, Җәбраилнең хәзрәте Мөхәммәдкә әйткән сүзләрен язган. Аннан соң Тәңредән кун фәкан, ягъни галәмгә дигән әмернең килүе һәм гаршның сыртында изге пәйгамбәребез булган рәвешчә күккә ашуы сурәтләнә. Шуннан соңгы юлларда пәйгамбәрнең Алла белән очрашуы, барча пәйгамбәрләр белән бергәләп гыйбадәт кылуы, Коръәннең инүе аңлатыла. Күрәсез, хөрмәтле тыңлаучылар, Тукай Мигъраҗ кичәсен нәкъ мөселманнар ышанганча сурәтләгән. Тукайның иң мәгънәле һәм иң матур шигырьләреннән берсе исә аның ислам буенча иң изге кич дип исәпләнгән Кадер кичәсе уңае белән язган шул ук исемдәге шигыре. Мөселманнарның ышануына күрә, Рамазан аеның 27 нче кичәсенә туры килгән шушы Кадер кичтә укыган намазлар, кылган догалар савапка исәпләнә һәм Алла ул кичәдә адәм баласының теләкләренә капкасын ача. Тукай шушы изге кичне 1912 нче елда басылып чыккан шушы шигырендә болай дип сурәтләгән. Кадер кич. Бу кадер кич елда бер кич, барча кичләр изгесе. Сафланыр таптан бу кич, мөэмин күңелләр көзгесе. Сафланыр ул, пакьланыр бик зур Ходайның дәүләте, һәм төшәр ул көзгеләргә күк капугы шәүләсе. Шул капугдан күндерербез Тәңребезгә бер теләк, бу кадер кич Тәңре каршында мең айдан изгерәк. Йон мамыктай әйләнер йирдә бу кич әрвах вә рух, һәм фәрештә сафлары йирдә йөрер меңләр гөруһ. Ул мәлаикләр җыярлар тол ятимнәр яшьләрен, барча көчсезләр, зәгыйфьләрнең ахын, каргышларын. Күз яшендән, төрле рәнҗештән ясап зур инҗиләр, ул мәлаик гаршы көрсине бизәр һәм инҗиләр. Таң сызылганча йөрерләр әйтмичә һичбер кәлам, тик диярләр барча мөэмингә, мөселманга сәлам. Тукайның шушы шигырьләре аның динсез булмавын күрсәтә. Башка аргументның кирәге юк дип уйлыйбыз.